Салдакай авылы урманга тирәлебек урнашкан. Шулай булса да, салада тышкан бизгәгеннән авыручылар булмаган. Шулай ук талпаннардан зыян күрүче дә юк. Biz urmanga yakın dursak da andi şeyler bizde bulgаны yok. Bu halaginde bizim informeron dip getiririz. Onlardan saklama şaralarını bilir, saklama şaralarını göreler. Andi avruların bulgаны yok. Йыгышта авыруларның булмавы сакланып эшләүдә ди Олег һәм Наталья Голландцевлар гаиләсе. Гаилә әгъзалары күмәкләшеп өмәгә чыкканнар, бакчада чүп-чарны чистарталар. Саклык чараларында онытмыйлар. Стараемся работать всегда. Бакчада эшләгән вакытта кулга перчаткалар киябез, ә инде урманнан кайткач киемне салып, бөтен тәнне тикшереп чыгабыз. Ходим туда. Тышкан бизгәген кимерүчеләр юк тора, шуңа да ризыкны җиргә куймаска, суны азыкны ябык савытларда сакларга, гигиена таләпләрен үтәргә. Тышкан бизгәге авыруның беренче билгеләре. Салкын тидергән авыру кебек, баш авырта, температура күтәрелә, но салкын простуд заболеваниянең симптомнары юк. Беренче көннәрне. Бер 3-4 көннән соң сидек әзәя, күзләр начар күрә башлый, эш авырта башлый, бил авырта башлый. Бакчага чыгу белән беренчедән үзеңне сакларга кирәк. Респиратор кирәк, беренче убыркы вакытында респиратор кирәк, маска кирәк, потому что әйтүемчә шул тузан белән күтәрелә вируслар кешегә убира иткәндә. Икенчедән бит инде аны кезүк хәзерләп калдырырга дератизация бездә тышканнарга каршы дарулар. Талпан эшләвенең беренче симптомнары. Ел сайын 60-70 кеше булып тора, качан күбрәк, качан әзрәк. Ул талпаннар бит инде нинди шул клещевой энцефалит дигән авыру барлыкка китерә и боррелиоз дип атала. Менә ахыргы 15 елда клещевой энцефалит авыру булган юк Нурлат районында, ә клещевой боррелиоз елына 1-2 тапкыр. Но аның белән антибиотик белән алар лечениегә поддаются, аларның куркынычы юк. Организмда бу билгеләр күренү белән табибка күренергә кирәк. Үз белдегең белән дәвалану кирәк түгел. Тышкан бизгәгеннән исә Шундый вакытта аны көтеп торырга түгел, температура булган дәвердә врач янына килергә, потому что диагноз тышкан бизгәгенне куялар лаборатория обязательно кирәк инде. талпанны тешләгән урынны алу өчен шулай медицина персоналларына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Киргә кирәк приемное отделениегә или кендез поликлиника. Безнең специалистлар аны ничек алырга тәртибен беләләр, ул клещне аннары без Казанга җибәрәбез исследованиегә. Әгәр инде талпанның организмында вирус бар икән, клещевой энцефалитка без иммуногол ясыйбыз. Әгәр инде боррелиоз бар икән, без антибиотикларны назначать итәбез. Кыр тышканнары талпаннар активлашыр вакыт җитте. Табиблар киңәшенә колак салу зыянга булмас.